Актаныш 1-нче урта мәктәбе 8-нче класс 14 яшь Хайретдинова Гөльяз. Муса Жәлил. Нинди матур исем. Серле дә күк үзе горур да. Моңлы җырдай гүзәл тормыш юлы. Бу шигырем аның турында. Резида Валиева, соңгы җыр. Үлем, диде палач. Тик бу хөкем титрәтмәде Муса күңелен. Беләмени палач, шагыйрь хисен. Туган илгә аның мәхәббәтен үтерергә мөмкин түгелен. Таш камера. Монда беркем белми, үлем кайчан килеп керәсен. Тез чүкмәде шагыйрь, җырлар язды. Дәвам итте шагыйрь көрәшен. Үзем үлгәч, исемемне палач пычратмакчы илем каршында. Эй, җырларым, тизрәк кайтыгыз да. Сөйләгез сез аңа барсында. Язын кайткан сайрар кышлар белән хәбәр көткән чакта улыңнан. Язгы тургай булып сагышларым. Җырым кайтыр соңгы юлымнан. Җырым кайтыр, мәхәббәте булып, анты булып тугры йөрәкнең. Мин көрәштем, соңгы сулышкача. Туган җирем, газиз илем минем. Син бит үзең шулай өйрәттең. Шашынса да дошман җанны кимереп, җилекләрне сурып алса да, тәмук ясап якты җир йөзендә утлы упкыннарга салса да җиңелмәдем. Нәфрәт утыннан мин ялкын алдым соңгы җырыма. Факел итеп илгә тугрылыкны күтәрдем мин көрәш кырында. Җырлап үттем данлы көрәш кырын. Җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырым палач балтасына башны тоткан килеш языла. Саф йөрәгем, кер кунмаган антым, табар илем шушы җырымнан. Алар минем кайнар каным белән төрмә ташларына уелган. Менә дустым, шагыйрь туган илен шулай сөйде, шулай саклады. Ватанына биргән изге антын йөрәк каны белән аклады. Җиңү килгәч илгә язлар белән исеме кайтты аның җыр булып. Ул яулаган бәхет сезнең йөздә балкый бүген якты нур булып. Васият итеп тиңсез гүзәл гомерен җырлар аша сезгә дәшәвен. Туган илгә гомрең багышласаң, мәңге калыр җирдә яшәвен.